Hayırlı gün, isәнмесез, кадерле коллегалар. Бүген Татар информ матбугат үзәгендә безнең җыр иҗат лабораториясе турында сөйләшәбез. Әлеге бәйгенең инде финалына, гала концертына багышланган матбугат конференциясенә җыелдык. Безнең кунаклар Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театры директоры Гүзәл Сәгыйтова һәм безнең җыр иҗат лабораториясендә катнашкан иҗатчылар: җырчы Илмира Кәлимуллина, шагыйрә Йолдыз Миңнуллина, композитор Миләүшә Хәйруллина һәм шагыйрь Рүзәл Мөхәммәтшин. Хәерле көн, исәнмесез, кадерле кунакларыбыз. Беренче сорау Гүзәл сезгә булыр. Беренче сорау менә бу иҗат лабораториясенең асылы турында. Искә төшереп үтегез әле инде, журналистлар. Белмәйчә калган журналистлар да бардыр. Рәхим итегез. Hayırlı gün, isәнмесез, менә кабат очраштык. Безнең җыр лабораториясе инде ул безнең күптәнге хыялыбыз иде. Калеп яңа буын җыены барлыкка килү дә нәкъ менә шушы максаттан туган иде дип уйлыйм үз вакытында, ләкин аны тормышка ашырга мөмкинлек булмады. Инде белүегезчә 2019 елны Татарстан президенты Калеп яңа буын җыены 3 миллион акча бүлеп бирде. Менә шушы 8 проект тормышка ашырылды. Аның иң соңгысы безнең җыр инде ул ярты ел баргач без аны иң соңгысы димибез. Иң соңгысы кичәгенә генә Гөлназ Минкина дигән режиссерның яңа эше, спектакле дөньяга чыкты. Ул инде рәссамның да, композиторның да яңа эше иде. Ягъни Калеп һаман да менә яңа иҗатчылар белән таныштыруын дәвам итә. Гөлназ Минкинаның Яшә дигән спектакль 17 мартта, кемнәр күрмәгән, менә бик күпләр булмады. Сезне чакырабыз. Инде менә шушы 8 проект арасында аудио китапта дөнья күрде. Карурман спектакле күрәсез Тинчурин театрында 12-13 көнне премьера. Бик нәтиҗәле булды дияр идем. Димәк, инде Калепкә финанс мөмкинлекләр бирергә кирәк. Һәм инде менә шундый яңа матур проектлар, бу инде Ландыш Әбүдәрованың Мандариннар дип китап презентациясеннән башлаган идек без бу эшне. Безнең җырны шулай ук майда башладык. Шагыйрь, композитор, менә берсеннән-берсе матурлар, алар үзләре талантлылар. Аларны җыеп беренче этап яздырдык җырларны. Аннан соң тагын да яхшырак нәтиҗәләр булмасын микән дип бөтенләй алыштырып, бу шагыйрь композиторларны яңа парлар төзедек. Бу әлбәттә ул икенче этап бераз ничек менә аның шик үтүе авырак булды, чөнки инде яңа гына берләшкән шагыйрь композиторлар әле яңа бер-берсен аңлап инде иҗат итә генә башлаганнар иде. Бер айдан инде бөтенләй парлар үзгәрде. Бу безнең әлбәттә беренче тәҗрибәбез, безнең җыр. Ялгышлар да булгандыр, ниндидер аңлашып бетмәүченлекләр дә, ләкин алар булмады диярлек, чөнки һәрбер проектта катнашучы үзенең проекты итеп кабул итте. Менә чөнки без аларга зур акчалар вәгъдә итмәдек, бары тик менә мәсәлән җырчыларга җыр һәм бәлки менә шушы филармониядә кергән акчалардан язмалар запись песен дип без инде әйбик. Ләкин менә шундый дәрәҗәле вокалистлар безнең белән һәм алар һәр даим безне поддерживать итә. Без аларга бик зур рәхмәтле, композиторлар да, шагыйрьләр дә ничектер үз проектлары итеп кабул итте. Инде конкурс без шул кадәр күп җырлар иҗат итеп ташлаганбыз. Декабрьдә аның конкурс этабы узмаска да тиеш иде. Ләкин конкурс этабын уздырдык. 20 җыр, 19 җыр чыкты. Жюрилар сайлады, инде дәрәҗәле жюри. Бер җырны без менә Интертат.ру сайтында тавыш бирдек. 20 җыр башкарылачак Татар дәүләт филармониясендә 14 апрельдә. Рәхмәт, инде иҗатчылардан сорыйк. Менә бу проектка җырлар иҗат иткәндә сез үз алдыгызга нинди таләп куйдыгыз, нинди максат куйдыгыз? Кем башлый? Һәрберегездән сорап чыгасы килә. Йолдыз? Миңа калса бу сорауны беренче чиратта җырчыларга бирергә кирәк, чөнки без командаларны оештырганда, командаларга берләшкәч, менә композитор, шагыйрь, җырчы, без
җырчыга ориентацияләндек дип әйтсәк дөрес булыр, чөнки алар вазгыятны белә, җыр дөньясын белә һәм анда нәрсә кирәген, нәрсә җитмәгәнен белә. Шуңа күрә без беренче чиратта менә җырчыларга. Алайса сорау Эльмира сезгә була инде. Исәмсез хәерле көн. Мин беренчедән бик зур рәхмәт әйтәсем килә безнең оештыручыларга, Калебкә, безнең җыр проектына, чөнки минем өчен җырчы буларак ул теге яңа сулыш. Хәзер бик күп информация, бик күп кешеләр, бик күп кеше җырлый, яза, бии һәм менә бу бөтен массадан үзеңә күңелгә яраклы кешене табырга, команданы табырга бик авыр. Сез беләсез инде, мин бик Эльмир Низамов белән дус һәм аның белән без җырлар яздырабыз. Һәм менә бу яңа проект миңа Миләүшәне бүләк итте. Без Миләүшә белән яңа җырны яздырдык, Ак фәрештәләр дигән. Һәм менә бу очрашу ул минем иҗатымда яңа этап. Миләүшә мине икенче төрле ачты, аңлады. Минем вокаль моментларымда яңа төрле хәзер ишетеләчәк дип уйлыйм. Һәм мин бу проект белән бу менә ел, мин бу проект белән бик яшим дә, ул миңа икенче, мен әйтәм бит, сулыш бирде. Һәм менә бу мөмкинлек безнең мәдәниятта икенче ниндидер бик русча әйткәндә особенный ниндидер урын алды. Минем күңелемдә дә, мин беләм, что бик күп вокалистларга да үзенең яңа җырларын тамашачыга тапшырырга менә бу яңа мөмкинлек. Бу уникаль момент һәм менә бу хәзер проектны әлбәттә безгә тагын да ел сайын үстерергә кирәк. Һәм бу проект безгә күрсәтә нинди сәләтле безнең композиторлар, яңа исемнәр, нинди безнең талантлы шагыйрьләр, яңа җырчылар, профессиональ җырчылар, уйлый торган, тамашачыны хөрмәтли торган. Менә минем өчен менә бу проект шундый максатта инде. Гәрчә Эльмира Кәлимуллинаның бер генә җыры узды гала концертка. Ягъни жюри шулкадәр менә усал һәм җитди һәм ни булды, менә Алсу Исмәгыйлова шулай ук жюрида булды. Эльмираның бер җыры узмады финалга, Йолдызны да узмады. Йолдыз бөтенләй хәзер катнашмый шулай бит, Йолдызның җырлары икесе дә узмады бит. Икесе дә узмады. Хәзер журналистларга сүз бирик. Әгәр дә сорауларыгыз бар икән, кушыла торыгыз. Рәхим итегез, кемнең сорауы бар? Рузилә. Йолдыз, сезнең җыр узмауны кем гаеплисез? Мин махсус Рузиләгә сүз бирдем, үземнең әсем килмәгәнгә. Бездә шулай булды, анда Ильяс әйтә, без Ильяс белән яздык, Ильяс Камал белән. Ильяс әйтә, гафу ит инде, узмады инде, минем аркада инде узмады. Мин әйтәм, Ильяс гафу ит инде, минем аркада узмады инде. Ул ничектер узмау, минем өчен һәр хәлдә ул теге мөһим түгел иде, чөнки монда беренче чиратта, мәсәлән, минем Ильяс белән дә, Зөлфия Раупова белән дә бер кайчан да эшләп караганым юк иде. Һәм без беренче тапкыр эшләп карадык, һәм ул шундый, белмим, кызыклы бәйләнеш булды. Бәлки әле менә беренче адым узмагандыр. Бәлки ул җыр киресенчә җырланыр да алга таба. Концертта җырланмас, менә булай җырланыр. Бәлки анда, белмим, Айдар Сөләйманов безнең Зөлфия белән язган җырны җырлар. Һәм ул бәлки, белмим, озын гомерле дә булыр. Бәлки юк, без белмибез. Шуңа күрә без теге үзебезгә андый, ниндидер шик куймадык, менә концертка узмадык, бетте, шуның белән тәмам дигән. Ниндидер Һәм безнең хыялыбыз менә бу язмада бөтен җырларны, бөтен 32 җырны да язмада
күрсәтү, чөнки барыбер дә жюри ничек кенә теге объектив булмасын, барыбер һәрбер кеше ул субъектив. Шуңа күрә менә бу җырларны барсында тамашачыга җиткерәсе иде. Ләкин Йолдызны бүлеп, мин инде бер яклап оештыручы буларак, әлбәттә, һәрбер җырны яратам, һәрбер җыр өчен балет итәм диye русча әйткәндә. Ләкин инде менә теге консерваториядә укытканда җыр сәнгатенә бераз читтәнрәк караганда ниндирәк проблемалар бар. Ни өчен Йолдызның мәсәлән үтмәде? Шигырьләр катлаулы. Теге шигырь сүзләре белән теге шигърият ул барыбер икесе ике төрле сәнгать. Шул ук вакытта композиторларның да катлаулырак музыкасы, әлбәттә барсы да консерваториядан, чөнки без консерватория, менә мин үзем укытканга, без шушы даирәне күбрәк беләбез. Һәм без махсус эстраданы бер дәрәҗәгә, бер баскычка булса да күтәрәсебез килгәнгә махсус профессионаллар белән генә эшләдек. Сез беләсез инде, җырлар ул халыкчан композиторлардан күбрәк композиторлар халык теге махсус белеме булмаганнар да бик күп тәҗрибә, шул ук Фәрит Хатиповларны алсагыз, аларның теге бүгенге көндә җырлары. Ләкин без менә махсус шушы максат белән профессиональ җырчылар, профессиональ композиторлар барсы да консерватория бетергән, консерватория. Хәтта консерватория бетергән композиторларның башкаручысы халыкчан булса, мәсәлән, бу җыр башкачарак яңгырар иде. Менә безнең Алина Кәримова, ул шулай консерватория бетергән, ләкин ул эстрадада эшли, менә аның теге башкару барыбер эстрада га якын. Һәм Лилия Таһированың музыкасын халыкка якын итеп күрсәтте. Шуңа менә шундый төрле фикерләр, мәсәлән, аны Эльза Исламова башкарган булса, бәлки ул җыр бөтенләй башкача яңгырар иде. Без аңладык инде үзебез өчен теге я көе гади генә булырга тиеш, аның сүзләре катлаулы булса, я киресенчә сүзләре теге катлаулырак икән, көе җайлы гына булырга тиеш. Микрофонга күзәлә. Музыканы аңлаган, ничектер махсус белеме булган кешеләргә якын булачак бу концерт. Шул ук вакытта без инде ышанабыз, бу җырлар барыбер дә халык күңеленә дә керер. Әле менә җырлыйк, әле тапшыруның Нәҗип абый белән сөйләшеп килдем. Чөнки без тапшыру эшләргә уйлыйбыз шушы безнең җыр проектында катнашучылар белән. Ул әйтә, менә табыннарда утырырлык җыр юктыр инде, барыбер җырлап. Нәҗип абый әйтәм, табында утыралармысың җырлашып хәзер? Аның бит хәзер заманы чоры икенче. Аннан соң теге яңа җырларга мин моны кабатлаган идем дә инде узган матбугат конференциясендә яңа җырларга яңа колаклар кирәк дигән гыйбарә бар. Ансы да бар. Чөнки замана үзгәрә, барыбер дә менә кайчандыр безнең элеккеге буын яраткан җырларны бәлки ишетмәссез. Шуңа күрә аны көтеп килмәгез концертка. Менә монда яңа колаклар белән бәлки килергә кирәктер. Рәхмәт. Тагын сораулар бармы? Әйе, мөмкин. Сөембикә журналы, Чулпан. Гүзәл, бу яңа безнең җырның продюсеры дип аңлыйм инде мин сине, һәм шуннан файдаланып бер сорау. Бу сезнең бер генә концерт белән тәмамланачакмы? Әллә инде ТДСРның 100 елда уңаеннан, бәлки инде ничектер мәдәният министрлыгы финанслап, зур шәһәрләрдә булса да концерт куеп кайтырга уйламыйсызмы? Һәм икенче сорау, теге узган пресс-конференцияда сорау биргән идем, телевидениедә күрсәтеләчәкме дип сез әйткәнегез, хат яздык ТНВга, әле җавап көтәбез дип. Җавап булдымы? Һаман көтәбез. Әле концертларга килгәндә менә бу яхшы идея, ләкин оешып чыгып китергә һәм моңа шулай ук финанслау, чөнки менә без теге җырчыларны да, иҗатчыларны, анысы бу бит оркестр, Тинчурин театры оркестры булачак. Махсус инде без теге төрле оркестрларның җитәкчеләре белән күрештек, сөйләштек. Ул теге җайлы гына үткәрелә торган проект түгел. Шулай да барыбер дә оркестрда да менә миллилек булсын иде дигән теләк белән менә Ильяс Камал безнең җитәкче булачак, һәм Тинчурин театрының әле ул махсус менә бу проект өчен Тинчурин театрының оркестры зурая. Без анасын шулай ук солистлар чакырабыз, музыкантлар. Менә шундый эш алып барыла бу тарафтан да. Әлбәттә, менә бу оркестр белән һәм бик безнең занятый җырчылар белән бу мөмкин эш булыр микән?
Чөнки барыбер җырчыларны бүген килде бушка репетициягә иртәгә, ул теге менә эксплуатировать итү кебек. Аларга әлбәттә бу проект кызыклы, ләкин аның бит инде кайчандыр ноктасы да булырга тиеш. Теге бушка. Финанслы булса, әлбәттә, бик әйбәт идея. Рәхмәт. Рәхмәт. Сорауым бар Рузәл Мөхәммәтшинга. Менә тыңлап карасаң, җырдан да күбрәк, конкурентлырак иҗат җимеше юк бүгенге көндә. Рузәл, менә бу проектка әзерләнгән җырлар безнең көндәлектә яңгыраган фон җырлардан нәрсәсе белән аерыла? Радиолардан яңгыраган җырлардан, телевидениедән яңгыраган җырлардан. Ул гомумән үзгә җырлар дип әйтер идем мин. Без бүген җырның ничек язылуын, еш ишетелә торган җырларның ничек язылуын, кемнәр тарафыннан язылуын күреп беләбез һәм аны әзме күпме музыкаль зәвыгы булган, әзме күпме текстны тойымлаган кеше. Чикли рәнҗетмичәрәк әйтим микән? Гади икәнен күрер мөгаен. Без исә беренче чиратта һәрхәлдә безнең төркемнәр менә, безнең ике төркем, ул татар эстрада, татар музыка сәнгатенең нидер классик традицияләренә нигезләнеп, шул ук заманда бүгенге чорның үзенең аһәңнәрен кушып, шундый универсаль сәнгать әсәре тудырырга тырыштык без. Ул ни дәрәҗәдә килеп чыккандыр, ягъни бер үк вакытта теге борынгы да булмасын дип, бер үк вакытта ул тирән тамырлы да булсын. Шул ук вакытта эш барышында аның үзенең кызыклары килеп чыкты. Мин бик җиңел хәл итермен дигән мәсьәләне башта менә Йолдыздан аермалы мин Зөлфия белән дә эшләп караган, Ильяс белән дә ничектер бер килешербез дә. Гади генә бер эшләп атырбыз кебек, но анда җирәбә корректировкалар кертте. Рүзәл махсус әйтик әле, булган тандемнарны аердык бу лабораториядә. Шул ук Илмира белән Илмирны, шул ук Луиза белән Миләүшәне, Хайруллина. Алар бит кайчандыр шулай калыпта очрашканнар иде, мәсәлән, Луиза белән Миләүшә, Луиза Янсуар белән. Шул ук Илмир Низамов белән Резидә Гобаева калыпта 5 ел элек очрашканнар иде, 6 ел бугай. Махсус менә аердык, бәлки инде ул безнең ялгышыбыз, менә теге легких путей не ищем, мин бигрәк русча сүзләр күп кыстырам бүген. Легких теге җиңел юллар эзләмәдек. Бәлки инде чыннан да ул юл белән киткән булсак, безнең башкачарак җырлар туган булыр иде. Ләкин ул юл монда безнең төп максат тамашачыга җыр гына күрсәтү түгел, ә инде иҗатчылар менә башка иҗатчыларны күрсеннәр иде, чөнки ул калып үз туганда ук ничектер лаборатория буларак туды үзе дә. Иҗатчыларны очраштыру, шушында кайнау, эшләү, табышу. Аны гүзәлне бүлдереп, әле бүлдермәдем була. Тагын нәрсә әйтәсе килә. Әлбәттә, бу безнең лаборатория икәнен онытмаска кирәк. Һәм ул җәһәттән, менә бу бер-береңне иснәшү, бер-береңнең кем булуын аңлау, тыю, мин моның белән килешәмме, юкмы дип чамалап карар өчен, бу әлбәттә лаборатория минемчә үз эшен эшләде. Тулысынча җырларга килгәндә, яңадан инде бүгенге җырлар белән чагыштырып, безнең бүгенге җырларда төрлесе бар, ләкин менә масса яратып тыңлый торган җырлардан алар бераз үзгәрәк инде. Һәм мин хәтта үземнең дусларыма, коллегаларыма тыңлатып караганда да төрле фикерләр бар. Ягъни монда сабыр гына көтәргә кирәк концертны минемчә. Бөтенебезне алкышлап, кул чабып тәмамларга һәм аннары инде өйгә кайтып уйлашырга, нәрсә микән бу, ничек микән бу дип. Һәрхәлдә һәрберсе халык арасына кирип китмәсә дә, минемчә һичшиксез андый җырлар, менә популяр, халык теленә керәчәк җырлар алар булыр дип уйлыйм мин. Рәхмәт, Рузилә. Менә гүзәл бушка ди, ләкин бит җырчылар җырлы булачаклар. Моның җырның хокуклары кемдә булачак? Рәхмәт. Бушка дип инде без әлбәттә лаборатория беткәч, теге елны түләдек бераз гына акча, ул 10 мең булды инде. Әгәр дә сез яратасыз бит конкрет суммалар белән сөйләшкәнне. Сез уйласагыз, 10 мең, мәсәлән, безнең ничә кеше 60.
катнашучы бөтенсе бергә. 17-дән 3-кә тапкырлык. Анда 18-дә бар әле кайбер ниләрдә. Ну, әйе, ул аругына чыга. Мин эштә дә әйтәм. Менә сез 100 коллективта 100 кеше 10 мең премия, ул 1 миллион. Ул миллион дигән сүз, ул менә мин эшли башлагач кына театрда аңладым нәрсә, ул акча түгел икән ул. Шуңа менә теге 3 миллион бирелде Калипкә, акча өстендә яталар дигән сүзләр ишетәбез. Һәм менә мин әлеге көнгә кадәр меня бер җирдә кабатлаган инде, может и не скромно, но мин бер тиенгә дә, то есть мин Калип минем һаман да хобби буларак эшемне дәвам итәм. Теге бер проект эчендә мин акча алганым юк Калип өчен. Икенчедән шул бераз ул символичный нәрсә, ул меңгә нәрсә алып була. Ашап була, бит теге җырчылар инде бәлки теге күбрәк акча эшләр, кемдер яңа башлаган иҗат юлын мәсәлән шагыйрьләр өчен яңа башлаган иҗат юлын композиторлар андыйлар да бар, алар өчен 10 мең ул әйбәт сума. Хәтта менә Диня Хакимова әйтте, беренче тапкыр җыр өчен, иҗат өчен гонорар алдым. Рәхмәт сезгә, Гүзәл апа, дип язды. Теге шуңа ул менә сорауны иде әле. Бу гонорар турында сүз бармы иде? Менә ул җыр үзе бит товар уже. Әйе, товар. Алга Автор, табан әйе. кем кулланачак, кем аннан файда күрәчәк, әгәр ул уңышлы китсә. Авторларда әйе, бездә бернинди дә хокуклар юк. Җыр инде җырчыларга бүләк, ләкин теге барыбер дә авторларның үзләрендә дип сөйләштек без. Ансы талашып бетерәсе бар әле. Юк, безнең Күрергә мөмкин без, әйеме? Әйе. Аны бүлешү мәсьәләсе буенча кызыклар күрергә мөмкин. Аерым кызык булачак. Тагын яңадан җыелырбыз бирегә. Юк, миңа калса без теге бу проектта шундый команда бер-берсен аңлап эшли торган. Безнең булды шундый тәкъдим дә инде. Филүснең дә бер җыры, менә Илмираның берсе җыры төшеп калды. Филүснең 2 җыры булырга тиеш иде. Бер җыр Радик Салимов анда Тасырның 100 еллыгының презентациясен эшләп, ул менә соңгы теге конкурс өлешенә килә алмады, ул җиткерә алмады һәм Филүс бер генә җырлы булып калды. Ләкин Артурларның концертында хәтерләсәгез, Артур белән Эльзаның инде шушы проектта менә очрашып Миләүшәнең генә 3 җыры яңгырады бит. Без әйтәбез, Филүс белән Артур дуэт эшлик, барыбер шушы тандемнар бит инде нидә очрашты. Филүс үзе тәкъдим итә иде шушы дуэтны. Ничек әле исеме? Онытам, сез дә яраттыгыз аны. Кем булды? Кем иде? Кем булдык? Артур әйтә, юк. Бу җыр махсус концертка яздырдык. Монда Калипның мөнәсәбәте юк диде. Ягъни менә бу тандемнар Калиптә булсалар да инде барыбер иҗат итәләр дип әйтәсе килә. Авторлыкка килгәндә әлбәттә иҗатчылар үзләре. Без дәгъва итмибез бер нәрсәгә дә. Рәхмәт. Сорау Миләүшәгә. Миләүшә, сезнең менә бу проект өчен әзерләнгән җырларыгыз инде берничә концертта яңгырады. Бу проект кысаларында гына түгел, башка концертларда да. Бу җырлар инде таныла дип әйтә аласызмы? Һәм аларның танылуы сезгә шәхсән чыннан да кирәкме? Рәхмәт. Минем җырларым Артур белән Эльзаның концертында башкарылды. Бүтән концертларда әле бу кем иде җыр? Ул Калип белән, как бы бу проект белән конкретно бу лаборатория белән ул бәйле түгел. Әлбәттә без Калиптә очраштык, таныштык. Минем өчен җырлар шундый не случайный, не дешевка, не пустышка булсыннар, иң мөһиме. Алар тамашачыларга керсә, күңелләренә ятса, мин инде бик бәхетле булыр идем. Алар хәзер таныла, шундый сүз әле әйтергә ярамыйдыр. Чөнки бер генә видеозапислар бар шул Артур Эльза белән концерттан. Акфәрештәне беркем дә ишетмәде, бәлки Казан җыры да әле күп яңгырамады. Синсез яшәргә шул җырдыр әз генә таныла, әмма аның юлы әле озын булыр. Шулай да популяр җыр иҗат итәм дип иҗат иттегезме, әллә Юк, күңелдән җыр иҗат итәм дип? Күңелдән һәм минем шундый сверхзадача үземә куям, шундый татар җырларны язарга, чтобы аларны татарлар түгел, икенче
милләтләр тыңласыннар, алар татар телен аңламыйлар, ләкин әмма музыка шул җырны күңеленә шул җырлар тәэсир итсен, шул кешеләр, вот миңа рус кешеләр язалар, мин синең җырларны тыңлыйм, татар телен аңламыйм, ләкин бик матур теле. Вот таким способом, мне кажется, можно поддержать татарский язык и на мировую вышину его как-то возвысить, вписать в мировую культуру эти песни. Шундай сверхзадача, белмим инде, уңышлымы, юкмы, вакыт күрсәтер. Ләкин менә теге кайбер кешеләр әйтәләр, яшьләр инде күренеп тора, музыканы белмиләр, ләкин безнең менә күп композиторлар, мин менә Милуша турында гына әйтәм, ул безнең бөтен татар композиторларының музыкасын фортепианода уйный белә. Хәтта без әле Калипның элекке җырларында аны белән концерт эшләргә, фортепиано музыка концертын эшләргә уйлаган идек. Теге менә татар музыкасын языйк әле дип кенә язалар, эчтән аңламыйлар дигән фикерләр бар. Алар башкача язалар аны. Алар үзләре ничек тоялар? Менә ул әйтеп бит Рүзәл, үткәнне, бүгенгене бөтенесен бәйләп язалар. Тирәннән мин әйтмим, менә Илмир Низамов белми дип татар музыкасын, ягъни Зөлфәт Валиуллин, ул бөтен татар музыкаларын дирижировать иткән музыкант, шулай ук аның композиторлыкка килгән. Менә аларның композиторлыкка килүенә дә азмы күпме барыбер Калип ярдәм итте дип уйлыйм. Һәм инде менә без бик шат, хәтта алар хәзер менә Зөлфәт, Миләүшә дә спектакльләргә музыка язалар, без бу турыда әйтәбез. Һәм менә Кәҗү читектәге әйтеп карагыз, татарча түгел дип, милли түгел бу музыка дип. Менә шул. Рәхмәт. Гүзәл, бу лабораторияның дәвамы булачакмы? Икенчесе, һәм сезгә әгәр булдырырга теләсәгез, сезгә күп акча кирәк. Менә шул 3 миллион шушы безнең җырга гына Шундый тирән сораулар бирәсез сез Рүзәл. 3 миллион шушы безнең җырга гына булсын иде. Чөнки 8 проектка без шул кадәр теге акча да бар кебек, ләкин теге барыбер даже менә үтүккәнне чыгардык, Веркның арендасы, ут куюлар, теге ут үзе, алар барыбер һәрберсе ниндидер сумма, һәм менә ул бик ни тиз. Менә шул 3 миллион безнең җырга булса әйбәт булыр иде. Әлбәттә, хыялыбыз бу проектны дәвам итү, теге менә монда оештыру мәсьәләсендә дә барыбер кураторлар булырга тиеш. Без бит хәзер эш арасында гына нәрсәдер эшләп алабыз. Әгәр дә ул кураторларга аерым түләнсә, махсус гел шуның белән генә шөгыльләнсәләр, эш башкачарак барыр иде. Ярым, мин дә әйтәм әле. Мин җырчы буларак үзем концертларда оештырам һәм нинди сүз әйтәсем килә. Бу проект яшәр өчен аны безнең Татарстанда булган, хәзер вакытта булган бөтен шәһәрләрдә, бөтен район центрларында күрсәтсәк, менә шул вакытта без, русча әйткәндә, с мертвой точки сдвинемся. Шундай бренд ясарга кирәк. Монда Казанда гына күрсәтү ул бик әз. Бу, беләсезме, Казанда нәрсә генә юк. Көн сайын әллә хоккей, әллә футбол, әллә бер җырчы килә, бик күп йолдызлар, нәрсә генә юк. Һәм менә бу вакытта югалмаска өчен безгә кирәк бик зур финансовый терәк. Ул беренчедән бөтен ДКларның, бөтен концерт залларының арендасы, ул тавыш кую, ул трансфер, ул җырлаучыларны, композиторларны ошату, эшертү. Без теге зарплата яктан безгә ул әлеге дә кирәк түгел. Чөнки безнең икенче төрле максатыбыз. Мин үзем әйтәм инде, бөтенсен әйтмим. Әлбәттә инде теге Шаляпов әйтте бит, бесплатно поют только птички. Һәм теге, беләсең, бу энергетик яктан да бик кирәкле әйбер. Син үзеңнең күңелеңне, үзеңнең бөтен булган
Уку мәсьәләсендә син бит аны беләсең, син бу белемне алып, кешегә теге ярдәм итеп, үзеңне бөтенесен бирсәң, сиңа да бит теге ниндидер теге гештальтны ябырга кирәк. Чөнки менә бу проект безгә әлбәттә дискларны чыгару, бу бүтән булган җырларны радиода кирәк, социаль челтәрләрдә. Без беләсең, хәзер бит шундый гел кеше интернетта гына яши һәм телевизорда. Безгә бик кирәк ТНВ. Әлбәттә, бу концертны күрсәтергә һәм бу концертны бүтән, белмим, бер елга сеткага куярга кирәк. Кеше тыңласын, кеше белсен, без җырлый беләбез, без яза беләбез. Безне тыңласыннар. Безгә ул бик тә кирәк. Менә шул вакытта без, Алла бирса, тамашачыга да икенче тәрбия бирү һәм яңа сулыш, яңа илһам бирәбез. Менә бу яктан, финанс яктан безгә терәк бик кирәк. Все. Әйе, әлбәттә, төрле проектлар үткәреп була. Без бит инде Калиптә дә моңа кадәр язмадык түгел, яздык, берәмсәрәм. Ләкин ул җырлар, сез аларны берегез дә теге Калиптә булганнар гына ишетте, әйе, шәп җырлар, бу безнең алтын фондның яңадан яңартылуы дип әйтүчеләр булды. Ләкин алар шушы радио, телевидение, Илмира дөрес әйтә, яңгырамагач, алар шулай менә язылдылар да калдылар. Әлбәттә, инде концертларда яңгырар дип уйлыйм, бик күпләрнең. Әлбәттә яңгырар. Ул минем концертка кемдер килә, кемдер килми. Һәрбер җырчының бу мөмкинлек әле юк. Концертлар. Чөнки менә теге вакытны без Калипнең җырларын радиоларга да биреп карадык. Ул вакытта ул сезнең бит бу романслар кебек. Без бит мондый форматта җырлар куймыйбыз. Берәр теге ретро җыр рубрикасындагы сәхифәсендә генә куйсак инде дип әйтүчеләр булды редакторлардан. Ретро җыр ничек ретро булсын әле, ул яңа туган җыр ничек ретро булсын? Ул теге башка сыймаслык әйбер инде. Алайса хәзер теге радио, телевидениедә дә яңа проект булырга тиеш. Безнең җыр дигән менә яңа сулыш, яңа ачышлар, яңа исемләр һәм менә безнең җырларны күрсәтергә кирәк. Әлбәттә, теге эш күренмидер инде, бу турда да телевидениегә шулай ук яздык. Менә Йолдыз Шаһит проект итеп теге голос форматында түгел, үсенчә менә. Чөнки ул чыннан да сез беренче этапта булган кешеләр күрсәгез иде, ул кешеләрнең ничек каушауларын, дулкынлануларын, аларның нәрсәдер текст өйрәнүен. Чөнки экспертлар әз генә булсалар да, ул Филус Каһиров почмактан почмакка йөри җыр кабатлап, ул менә шулкадәр телевизионный формат иде, шулкадәр күрсәтәсе килә иде. Без аны теге 2нче елга дип быелгысында хәтта менә апрельгә кадәр мөмкинлек бар дип мөрәҗәгать иткән идек, ләкин әле бу хыялыбыз тормышка ашмады. Лилия. Хәерле көн, Шәһри Казан, Лилия Лыкманова. Минем сорауым Гүзәл ханымга, менә сез әйттегез, радиолар кабул итмиләр, теге күбрәк кире калгалар дидегез. Тамашачы хәзер шырлый-бырдый, мәгънәсез җырлар китте диләр. Менә сез ничек җавап бирер идегез бу очракта радио җитәкчелегенә? Тамашачы мәгънәле һәм теге матур җырлар таләп итә, сорый. Радио, телевидение аларны кабул итми. Беләсезме, менә мин театрда эшли башлагач та шул гайбер ул. Сәнгатьтә гомумән шул әйбер. Тамашачы шул кадәр төрле. Менә шушы кабул итмәү дигән музыканы бигрәк тә ул азчылык, кызганычка каршы. Без ничектер менә өйрәндек шулай, ничектер менә шушы шоуларга, ничектер безгә рәхәт уйласы юк, нитәсе юк, спектакльләрдә шулай фәлсәфи бераз гына теге бүгенге көн режиссурасы белән инде теге башка катламнарга бүтән тел белән язылган сәнгатьне бу безнеке түгел дияргә ашыгабыз. Ләкин ул безнеке, ул заманча, ул безнеке, ул татарча. Монда да шулай, һәм инде әлбәттә чит илләрдә әйтәләр бит, музыканы да хәтта һәрбер тамашачы ноталар белән тыңлый дип. Безнең андый тамашачыбыз әле күп түгел.
кызганычка каршы тамашачыны да үстерергә кирәк. Ләкин хәзерге көндә менә редакторларга, менә бүгенге көндә безнең иң, мәсәлән, шул театрда иң җиңел юл нинди булыр иде? Очсызлык гына, теге күпчелек ярата торган спектакльләр чыгару һәм инде тамашачыны җыю. Кассалар белән проблема юк һәм башкалар. Ләкин бу иң җиңел юл. Ә безнең Калипнең дә, хәзер театрда да бер баскычка югарырак күтәрү. Менә бу кеше аңының, кешенең фәлсәфәсен, кешенең уйларын, кешенең яшәешен. Монда тагын әйтергә кирәк, кайнар бәрәңге уйнарга кирәкмидер, теге радио шулай әйтәбез, булай әйтәбез дип. Без бергә һәм без бу проектны башлаганда ук Татар радиосыннан да безнең килеп кушылды егетләр, Болгар радиосы да килде, безнең түгәрәк өстәл булды. Анда сөйләшү вакытында да алар үз тәкъдимнәрен, үз фикерләрен ничек менә бу җырларны анда ротацияга чыгарырга, ул хакта да сөйләшү булды. Бергә эшләгәндә ул мөмкин. Теге язмалар белән анда, һәр вакыт шундый сорау тора инде. Без җырларны язабыз, ләкин аны яздырырга кирәк, аңа аранжировка кирәк, аңа оркестровка кирәк, ул оркестрны яздырырга студия кирәк. Һәм менә шундый моментлар да бар бит, радиога чыгар алдыннан әле. Һәм менә бергә эшләгәндә ул сорау хәл ителергә мөмкин дип уйлыйм мин, һәм ул хәл ителәчәк дә. Тагын сорау берәйем. Сұрауымның дәвамы, алайса менә сезнең фикерегезчә, шундай югары сәнгать дәрәҗәсендә иҗат ителгән җырларны кабул итерлек тамашачы ничә елдан соң формалашачак? Сез тыңлыйсызмы андый җырлар? Мин татар эстрадасын хәзер гомумән тыңламыйм шәхсән үзем. Нинди җырлар тыңлыйсыз? Менә Филүсне тыңлыйм. Кем тагын Филүсне тыңлый? Менә бөтен кеше Филүсне тыңлый. Юк, бөтен кеше түгел. Менә без һәр вакыт бөтен кеше дибез. Үзебезнең балаларга карыйбыз да, бөтен балалар шундый дибез. Безнең мөхиткә карыйбыз да, без бөтен халык бит менә юк, ялгышабыз иптәшләр. Аудитория андый түгел. Менә мин хәзер чын аудитория белән эшлим. Аудитория ул без белгән, без филология факультеты кызларын, менә бөтен студентлар дип карыйбыз. Без үзебезнең менә әйтәм бит балаларны, дусларыбызның, шул журналист, мәдәният өлкәсендәге кешеләрнең балаларын карыйбыз. Ләкин алай түгел ул. Юк, аудитория төрле дөрес, ләкин теге кирәкми белергә интеллигенция менә бар халык. Безнең интеллигенция менә тыңлый югары сәнгать музыкасын, халык менә тыңлый, белмим анда, башка төрле музыканы. Дип белергә кирәкми, халык та төрле нәрсә без күзаллыйбыз халык дигәндә. Менә шул сорау. Бәлки ул Тимаевны да, Филүсне дә тыңлыйдыр. Алай да булырга мөмкин. Мәсәлән, мин шулай әйтәм. Чөнки киләсе елга безнең балаларга багышланган булачак һәм анда балалар җырлаячак. Шәп җавап битәм. Рәхмәт. Тагын сорауларыгыз бармы? Соңгы сорау алайса менә гала концертка әйләнеп кайтыйк. Гала концертка билетларны алырга теләүчеләр кайда мөрәҗәгать итә ала? Ул сатуда булачакмы, әллә таратылачакмы? Менә шуңа ачыклык кертегез. Менә мин шуңа киләсе килмәгән иде, чөнки менә бу кешеләр сөйләргә тиешләр иде. Булай мин генә сөйлим кебек. Филармония кассасында, филармония сайтында. Әлбәттә менә без 10 марттан, булмы? Әйе, 10 март актив реклама башлаячакбыз дип инде монда урамнарда да булачак, остановкаларда да бераз реклама, радио, телевидение. Һәм менә шушы билетлар алуда сездә безгә ярдәм итсәгез иде, чөнки реклама безгә кирәк. Безнең бу уртак проект, Сәгыйтовның гына проекты түгел, Йолдызның гына проекты түгел, барыбер дә ничектер яшьләрнең уртак проекты бу. Шуңа күрә реклама кирәк, билетлар әле бик аз сатыла. Бу безнең беренче тәҗрибә. Без теге бу яктан, чөнки без барыбер теге менә театрда гына булса, без мәсәлән уполномоченныйларга әйтер идек, ләкин бу филармониядә, менә филармониягә рәхмәт, әлбәттә безгә
аренда өчен төлөү алмый. Бу проектның мөһимлеген алар да аңлады. Мәдәният министрлыгы ярдәме белән менә шушы гала концертны тормышка ашырбыз дип уйлыйбыз. Барыгызны да көтәбез. Журналистлар өчен урыннар шулай ук билгеләнгән. Бары тик аккредитация буенча без сезгә пресс-релизлар җибәргән идек. Кайсы номердан аккредитация бирүк үтсәгез иде. Чөнки белеп булмый, менә бүген алмыйлар. Теге бар берәмсәрем 18-19 билет сатылган әлеге вакытта. Ләкин теге ул тиз генә менә реклама башланса, тиз генә бетәргә дә мөмкин. Шуңа аккредитация үтегез зинһар, яме? Рәхмәт, тагын сораулар калдымы? Әгәр дә сораулар булып, әйе, Рузилә. Ну, Йолдызның бер шигыре дә үтмәгәч, бер җыры да үтмәгәч, Йолдызның фанаты буларак сорыйм, хотя бы сәхнәгә чыгып шигырь сөйләтәсезме аны? Минем андый идея бар иде, теге иң шундый Рүзәл, Йолдызлар, теге чөнки бу барыбер җырчыларның гына ниндидер концерты түгел бит инде, монда авторлар да кулланган. Алай булгач композиторларны ишәтергә дигән сорау да туа. Уйлыйбыз әлеге вакытта. Чөнки Радик Бариев режиссер. Менә ул да бераз каршырак бу идеяга инде, ләкин әле уйлау дәвам итә. Рәхмәт. Сезнең теләкләрне ишеттек. Бик зур рәхмәт, игътибарыгыз өчен, килгәнегез өчен, уңышлар барыгызга.